Йылдызлык балалар ял һәм сәламәтләндерү лагере 3-нче сменага малайлар, кызлар кабул итте. Быелгы сезонны алар Зәйнең 370 еллык юбилеена һәм республикада цифрлаштыру елына багышлаганнар. Вся программа, план-сетка организована именно по этой тематике. По программе мы делаем различные достопримечательности Заинска, по году цифровизации мы делаем различные... Мы путешествуем по сайтам. Вообще каждый отряд – это не отряд, а компания. Вожатые – это не вожатые, а админы. Балалар ялы лагерь тормышы һәрвакыт район җитәкчелеге игътибарында. Сменаның тантаналы ачылышында район башлыгы Разиф Кәримов та катнашты. Почти 600-650 детей каждую смену отдыхают в наших 3 лагерях. И это здорово, что мы ежегодно, вкладываем определенные изменения, вносим то, что вы через год приходите, уже, наверное, видите эти изменения. Большое спасибо нашим руководителям, нашему президенту Республики Татарстан Рустаму Нургаличу Миниканову. Табигать кушагында агачлар күләгәсендә урнашкан йылдызлык лагере балаларның яраткан ял итү урыны. Көн дәвамында малай кызлар спорт ярышларында катнаша, бию кичәләрендә күңел ачалар. 11 әйдәман 4 отрядка тупланган ял итүчеләрнең һәр көнен бәйрәм рухында шул ук вакытта файдалы итеп уздырырга тырыша. Мне нравится в этом лагере то, что как нас кормят и чем мы тут занимаемся. Потому что занимаемся мы больше всего утром мы просыпаемся и идем на зарядку. С утра зарядка, потом мероприятия спортивные, потом у нас вечеринки. Мы с девочками в комнате болтаем, играем, когда у нас есть свободное время. Лагерның 3-нче сменасында каратистлар да ял итә. Мондагы ял аларның яңа сезонга әзерлек этабы булып тора. Лагерь программасыннан тыш алар тренировкаларга да вакыт табалар. Йылдызлыкта ял итүче малайлар һәм кызлар сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына җитәрлек көч туплаячак. Бу җәйдә биредә 4 сменада 500 га якын баланы ял иттерү планлаштырыла.